MTV. Xayrlı kеш deyip дәшәм сезгә мин Ранил Нуриев. Гадәттәгечә тәүлекнең әлеге вакытында сезне музыкаль бейеклек хит-парады резидентлары белән таныштырырмын. Салкыннар җитү сәбәпле күпләр бәлки авырырга да өлгергәннәрдер. Нәкъ менә сезнең өчен бүген җырчылар белән профилактика һәм дәвалану хакында сөйләшергә булдым. Җырчыларыбыз ничек дәвалана? Гомумән еш авырыйлармы икән? Бар сорауларга да җавап табылыр. Киттек. Традиция буенча тапшыру башында без бер резидентыбыз белән сау булашабыз. Музыкаль бейеклек хит-парадын чәчкә калдырып китә. Ләкин без аны кабат биредә көтеп калабыз. Әлегә карганмыйм язмышка клибын карап узыйк. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Ильвина музыкаль бейеклек хит-парадының бүгенге премьерасы аннан. Җырчыны алкышлар белән каршы алабыз һәм музыкаль бейеклек яулауда зур уңышлар теләп калабыз. Күңел өчен генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген, җаннарымда давыл басылсын да, кояш нуры күмсен күңел күгә. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине килә сөясә, алда мине килә алданасы, син кабызган утта көясең. Әйдә бетсен янсын дөрләп йөрәк, мәхәббәтсез аңа нәрсә кирәк? Сөюләрдә адашасым килә, бер янасым килә, тик шул телә. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине килә сөясә, алда мине килә алданасы, син кабызган утта көясең. Син
Qabızığa alutta Kıyasın Хит парадыбызның 9-нчы урынын Илмира Нагыймовага тапшырабыз. Җырчы җәй айларыннан соң көзгә бик озак ияләшүен белдерде. Аның өчен көз көне иртәләрен торуда авырга туры килә икән. Ә профилактикага килгәндә Илмира көн саен үзенең бал белән лимонлы чәй эчәргә яратуын җиткерде. Кем белә, бәлки җырчыга нәкъ менә шул авырмаска ярдәм итәдер. Алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак түгәрәк, очыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Балдак шагылама, күзләреннән нур тама. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Зәйнәп Фәрхетдинова җәй буе төрле үләннәр җыеп, эшкәртеп, көз буе алардан төрле төнәтмәләр ясавын җиткерде. Мәтрүшкә, гөлбадран, ромашка Зәйнәп ханымның иң яраткан шифалы үләннәре икән. Көзге салкыннарда шулардан чәй ясап эчсәм, җәйне искә төшереп, рәхәтләнәм дип белдерде җырчы. Музыкаль бейекле хит парадының 8-нче урынында Зәйнәп Фәрхетдинова.
Körürdekler yüzedir Eremede güllerde Jıyan dostlar jıyılışqa Şeşek ata güllerde Körürdekler yüzedir Eremede güllerde Jıyan dostlar jıyılışqa Şeşek ata güllerde Uzgan ömürlerinle bu yıllarında Tatı bulsak idiler biz birge Uzgan ömürlerinle bu yıllarında Tatı bulsak idiler biz birge Jidim jilet, jilet eten kayıtıp gilem Jilegin işittemeli sizni de şulay kürem Jilet eten kayıtıp gilem Jilegin işittemeli sizni de şulay kürem Altını denge taptır felleli Su bıyılarında yürügen çokta Altını denge taptır melleli Jirim jilet Gürülügenler bilen Biz yürüyüz dost işlerinin Bir digenler bilen Jirim jilet Gürülügenler bilen Biz yürüyüz dost işlerinin Bir digenler bilen Altını denge bizge sormak tügel Bir görüşülere hellenir Altını denge bizge sormak tügel Bir görüşülere hellenir Fransız yavlıklar kiştede Büküle dürtker işkele Sizinin bilen görüşüler Girmesin öpüşkede Fransız yavlıklar kiştede Büküle dürtker işkele Sizinin bilen görüşüler Girmesin öpüşkede Sizinin bilen görüşüler Girmesin öpüşkede Sizinin bilen görüşüler Girmesin Leysen Gimayeва bilen Bulat Bayramov hit paradımızның 7-nче баскычында. Җырчылар гаиләсендә көз җитү белән профилактика башлана. Кызлары Зифа белән Таңсылуга төрле витаминнар эчертеп, махсус прививкалар кадаталар. Ә кызлары чак кына авырып торса, гомумән мәктәпкә дә җибәрмиләр икән. Рахмет. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Соң мәртәбә гашык булдым бугай, соң мәртәбә йөрәк яныр Назлы мәхәббәтің жан
шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңғы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Мөнир Рахмаев көз көне гомумән чирләми, ә менә кыш сезонына кергәч сәламәтлеге бераз гына какшы икән. Җырчы алдан бернинди профилактик чаралар кулланмый. Бар иратлар кебек авыргач кына хастаханәгә чаба, дарулар куллана башлый. Хит парадыбызның 6-нчы урынында Мөнир Рахмаев. Әйтерсеңлә күзгә карап хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18-дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шулы дәртә яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда.
булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Яшәп рәхәт достар булганда. Яшәп рәхәт достар булганда. Суган, сарымсак һәм лимон. Рамил Закиров фикеренчә, көз көне кешенең рационында алар һичшиксез урын алырга тиеш. Үзе ул мисал өчен авырганны тоя башласа, суганны уксус белән маринатлап, һәр ризык белән ашый икән. Үзе тәмле, үзе файдалы дип уртаклашты җырчы. Гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Без идек, без 12 кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңа канчы шулай шаярырга көлергә. Без идек, без 12 кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәртебез моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Без идек, без 12 кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дамир Зиннатуллинның иң яратмаган ел фасылы көз икән. Һава торышына алданып җиңел киенеп чыгып китәсең, ә соңыннан кыйып салкын яңгыр ява дип зарланды җырчы. Ә авырып китсә, Дамир башкалар кебек үк бал белән сөт кайнатып эчә. Әлеге процедура аңа ярдәм итә ала икән.
Seni tapmam Qarangıdan Yaktı izin Minnen sing'a yollar salgan Aldı almam Sanduğaşın Küngelimle Yol açtın İzleyim seni Kıyvaş kaşın Yılmaydın da minnen kaçtın Sağınaman Tam yıldızın Sensiz kalamın yıldızım Unutulam Yanlarında Deva bir şu canlarıma Sağınaman Tam yıldızın Sensiz kalamın yıldızım Unutulam Yanlarında Deva bir şu canlarıma Sağlanamın Tam yıldızım Sensiz kalamın yalnızım Unutulam Yanlarında devam bir şey canlarıma Sağlanamın Tam yıldızım Sensiz kalamın yalnızım Unutulam Yanlarında devam bir şey canlarıma Sağınaman Tam yıldızım Sensiz kalamın yıldızım Unutulam Yanlarında devam bir şey canlarıma Ризат Зинирә Рамазановлар гаиләсендә профилактика белән дә, дәвалану белән дә Зинирә шөгыльләнә. Көзгә керү белән һәр ризыкка суган, сарымсак салып пешерә. Гөлҗимеш һәм башка үләннәр кушып чәй кайната. Ризат үзенең дәваланганын сизми дә кала дип белдерде Зинирә. Бүген Рамазановлар дуэты 3-нче урында. Зинер, у меня бөтенләй кызыктырмый, но мин сине генә яратам, Зинкан. Ушисен соң сен, Зинер үпкәләмә инде. Зинер дим. Рафаэль, ну тукта инде, ну. Дөрес булмады бит инде, ә? Ничек? Ну минем... Ну Зинер мин яратам. Җиңелгенә бирелмидер яшәүләр аңлашып Үпкәлисе дә килгәли. Бер-береңә кай вакыт, кай вакыт. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Әрнетмикле күңелләренә төшмәсеннәр кәефләр Гафулар ит, ачу итмә. Була калса гаепләр, гаепләр. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә.
yılmayıp, yılmayıp. Ukka, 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 ukkalama. Ukka, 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 ukkalama. Ukkalama, ukkalama. Ukkalama. Ukka, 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 ukkalama. Ukka, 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 ukkalama. Ukkalama, ukkalama. Ukkalama. Ukkalama, ukkalama. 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 Лилия Гимадинова көз айларына кіру белән үзенең шифалы вареньесын ясый. Лимон һәм балны тигез күләмдә алып, булгатып, суыткычка куя. Чәй эчкән саен әлеге вареньены кулланырга кирәк ди ул. Бар гаиләгездә сау сәламәт булсын дисәгез, әлеге киңәшне язып куйгыз дуслар. Кайгыртучан Лилия Гимадинова бүген 2нче урында. Düşlərində deyib Əydkən idin sağ bulaşqanda Düşlərimdə görəm seni xəzər Yuğalasın tağınar atqanıda Yanamda dağın sensiz günüm Dünya meşakkatı iğnemine Yarı eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni ölemeden Yalılar şulay yaşidiler Düşlerinden günüge kış olar Alıp gilse iken tatlı düşler Bahit iridesine yol salar Yanamda dağın sensiz günüm Dünya meşakkatı iğnemine Yarı eli
Музыкаль бейіклік хит парадының абсолют лидері Фирдус Тимаев. Білгендігіше Фирдус қайыршақ гастроллерде, түрлі шараларда қатнаша. Шоңа күрә жыршының ауырып тұрға вақыты да yok. Әгер да ауыра қалса, түрлі дарулар, уколлар білән ул тез генә аяқ қаласа. Alıştırmam seni berkimge Nur bulup bal kisin günilde Yerek durum senin eşinle Tolsun vardır süyük eşinde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Бигерек шәп жыр. Кім жырлый бұл жыр нәби? Базаннан bir kolxoznik, Firdus Tabayev деген малай. Demek Rabbim şulay yaratkan Özü seni mina karatkan Ömür bu yoklik yeneşe Bakıt bir deyip neşe Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimle min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimle min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Barışularga salmik janlarını Karşalı güzel tanlarını Gileşeklik yaktı yolunda Senin kulun benim kulumda Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde İksin güne minin küngülde Барыгызга да исәнлек, саулык телим. Жылырак киенегез, лимонлы чәй эчегез дигән теләктә мин Ранил Нуриев сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Пока.